kitaphanesi ul terbiyesi. Çünkü kitap arkalı ul halklarını terbiyeli. Kirek iken aldığın alımlarını da şu kitap arkalı ürete. Terbiyeni de şu kitap arkalı ürete. Kitaphanesi urus etkende raznostoronные bilgiç bulurga deyir. Bütün yaktan da bilgiç bulurga deyir. Kitaphanesi olmasa okutuşu da yok, vraç da yok, muallim de ne de yok. Barsı da kitap arkalı, kitaphane arkalı. Bunlar oңышқа erişerler. Dürüst ettim mi yok mu? Әдибә апа дөрес әйттеме? Шыннан да, гомере буе авыл китапханәшесе булып эшләгән бу хатын-кыз дөрес әйттеме соң? Кайберәүләр бу сүзләрне ниндидер бер әкият итеп кенә кабул иткәндер. Жылы бүлмәдә, үз җае белән генә китаплар арасында чәй эчеп, газета-журналлар актарып утыручы өлкәнрәк яшьтәге бер апа. Минемчә, бу күбебезнең китапханәче турында күз аллавы. Әдибә апа дөрес әйттеме? Китап белеме галиме Әбрар Кәримуллин әйтүенчә, китап ул халык хәтере. Шуңа күрә элек кайбер әһәмиятле китапларны кабат-кабат басканнар. Аларны алтын-көмештән куеп салганнар. Монголиядә әнә шундый бер китап 460 килограмм көмеш һәм 52 килограмм алтыннан эшләнгән юка калайларга яздырып калдырылган. Ә компьютер, интернет, кәрәзле телефоннар заманында китапка ихтыяҗ шулай ук зурмы? Әдибә апа дөрес әйттеме? Бу һөнәр нәрсәгә кирәк? Китапханәче кем ул? Гомумән, китап нәрсә ул? Әлбәттә, сораулар бихисап. Әлеге гап-гади кеше тормышын барлап, без бу фильмда сорауларга җавап эзләрбез. Безнең әни Шәриф авылында 31 елның 22 июлендә Хабиб Рахман абзый һәм Мәхани апа гаиләсендә безнең әбкәй булайын ул туган. İşli семья инде шулай булса да бик ниләр әткәй әнкәйләр бик дәрәҗәле кешеләр инде. Әнкәй төрлештә ирде, әткәй дә төрлештә ултырак юлларга йөри торган инде. Әнкәй тегү-тегә торган инде. Тегү машинасы бар, но тегәргә материал yok magazinlarda de sürdürüyor. Min aptarap durmuyor şimdi magazinlarda dünya kartları, ilk kartları satı atırgan ise hayır ne bilen laminer üretken tur bitinde ortunda materyal üretken. Şuna suğa salayık da de kartısı kop şeydi, kartısın stinaga bir kitaydık. Материалынан киім тіге тұрған ек. Иске түшейінде шул уйнап жүрген жаланлар, оннан бұрын деген шешме бар біздің қырыдан жырақ түгіл тықырықтан түше тұрған егенде. Шунда біз енді бала шағалар, елік самауырлар, енді жез самауыр, шул жез самауырны бұна бұлайтып жетеклеп, әлләні шақ бала енді шунда қом білен жез тарта тұрған егенде. Менә шул бик күңелле була торган инде. Беренче китапханәләр безнең эрага кадәр үк борынгы көнчыгышта килеп чыга. Безнең эрага кадәр 2500 елларда Вавилон шәһәре Ниппурда урнашкан Балчык Такташыклар китапханәсе иң беренчеләрдән санала. Мисырда яңа патшалык чорында Рамзес II 20 000 папирусны бер урынга җыюга ирешә. Иң танылган борынгы чор китапханәсе безнең эрага кадәр 7нче гасырда Әс-Сүрия патшасының Ниневиядәге сараендагы чы язулы Балчык Такташыклар китапханәсе. Шулай ук заманда зур гыйлем үзәге булып безнең эрага кадәр 3нче гасырда Александрияда патша Птолемей I тарафыннан төзелгән китапханә тора.
Татарстан җирлегендә беренче китапханәләр кайчан барлыкка килгән соң? Безнең үзебезнең милләтебез тарихында да китапханәләрнең барлыкка килүе, китапханәләрнең тарихта күренә башлавы бик борынгы заманнарга барып тоташа. Инде безнең борынгы Болгар дәүләтендә дә, Алтын Урда, Казан ханлыгы чорларында да борынгы бабаларыбызның аерым китаплар туплаган китапханәләре булган. Менә шушы китапханәләрдән файдаланганнар. Нигездә алар күбесе мәдрәсәләр янында, мәдрәсәләр эчендә булган инде бу китапханәләр. Әлбәттә, китап белән иң күп эш итүчеләр дин әһелләре була, сүздә юк. Һәм безнең мәдрәсәләр үзенә күрә китапны язып, тарату үзәкләре дә булган. Әйтик, мәсәлән, православие динендәге кешеләрдә, мәсәлән, аларда монастырьлар бу өлкәдә зур роль тоткан, монастырьларда күчереп язганнар. Безнең милләттә китап культурасы дигән әйбернең барлыкка килүе дә, бу китап культурасының камилләшә баруы да дин белән әлбәттә турыдан-туры бәйле. Әйткәнемчә, беренче китапханәләр дә нәкъ менә мәдрәсәләрдә барлыкка килгән. Беренчедән, укырга ихтияҗ бар, шәкертләр китап укымыйча гыйлем ала алмый. Икенчедән, ул заманда бит китап бастыру техникасы юк, типографияләр юк, китапны кулдан күчереп язалар. Китапны кулдан күчереп язу өчен әлбәттә дөрес итеп, матур итеп, кузгалмыйча, сәгатьләр буе, көннәр, төннәр буе утырып яза алырдай кешеләр кирәк. Оста шәкертләр, моны булдыра алганнар, аерым хаттатлар, нәкъ менә шушы мәдрәсәләр тирәсендә китаплар күчереп язылган, күбәйтелгән, укучысы булган. Димәк, мәдрәсә ул беренче чиратта укыту, гыйлем бирү йорты булса, икенче чиратта ул китапханә. 18 гасырда Казан татарлары тормышын өйрәнгән күренекле немец галиме Карл Фукс үз хезмәтендә татарларның бик белемле халык булуын әйтә. Укый һәм яза белмәгән татар кешесе якташлары арасында хөрмәт казанмаган. Шуңа күрә һәр әти баласын иң элек уку йортына бирергә ашыккан. Тарих битләренә күз төшерсәк, чыннан да татар халкы башкалардан үзенең белемлелеге белән аерылып торган. 1926 елгы халык санын алу мәгълүматларына караганда, татар халкы грамотлык ягыннан Советлар Союзында беренче урында булган. Инде кичкенәдән үк китап белән тәрбияләнгән Әдибә апага килгәндә, Шәрип авылында башлангыч сыйныфны тәмамлагач, ул яшьтәшләре белән күршедәге Теләкәй авылы мәктәбенә йөреп укый. Кыш көннәрендә бик салкын буладыр инде. Жарай шабаталарына аяк униләре, йоклары беркеп ката торган инде бала чагаларның шунда жүргән вакытта. Фильмның башында китапханәче кем ул дигән сорау күтәрелгән иде. Шушы сорауга җавап бирер алдыннан китапның килеп чыгышын, тарихын барлап алу урынлы булыр. Нәрсә соң ул китап? Китап, минем уйлавымча, китап язучының үзенең тормышында булган вакыйгаларны, белемен, хезмәтен туплап, башка кешеләргә тапшыру чарасыдыр дип уйлыйм. Беренче китапларның килеп чыгышы безнең язуыбыз барлыкка килгән. Язу булгачтан китап була инде. Һәрбер халыкның үзенең мәдәнияте, тарихы, әдәбияты, көнкүреше шушы китаплар аркылы безгә килеп җитә. Мәсәлән, китап белән очрашабыз икән, китапны укыйбыз икән без. Бик күп гасырларда булган бик акыллы кешеләр белән сөйләшәбез дигән сүз. Аларның фикерен тыңлыйбыз. Алар безгә фикер әйтә, тәкъдим итә. Һәм безнең яшәешкә төрле үзгәрешләр, уңай күренешләр кертә. Менә минем өчен китап шундый зур дәрәҗәдәге Галиҗәнәп Аксакал. Менә бүгенге көнгә кадәр кешелек дөньясы шушындый үсешенә китапка бурычлы, китап ярдәмендә, китап булышлыгында килеп җиткән. Һәм алга таба да бу шулай булачак. Чөнки җитештерүнең дип әйтикме, яшәешнең, тормышның кайсы гына өлкәсен алып карасак та, ул ныклап уйласаң китапка барыбер тоташа. Дөньядагы беренче басма китап 11-нче йөздә Кытайда басылып чыга һәм 1445 елдан бөтен Европага тарала.
Россияда беренче басма китап 1564 елда Иван Федоров типографиясында басыла. Ул апостол дип атала. Татар телендә басылган беренче китап 1612 елда Лейпциг шәһәрендә чыга. Басма 4 өлештән тора. Беренче бүлектә татар телендә кулланыла торган гарәп язуын аңлатуга багышлана, икенче бүлек грамматика, өченчесе синтаксиска багышлана, дүртенче бүлек татарча, латинча сүзлектән тора. Гомумән Россия империясында яшәгән төрки халык арасында без татарлар иң беренче басма китап басу эшенә керешкән халык. Беренче Россия территориясында басылган төрки басма китап ул 1722 елда Петр I манифесты санала. Ул аның үзенең хәрби походы белән бәйле рәвештә армиясендә булган татар мөселман халыкларына атап ясалган манифесты, аны татар кешеләре хәрефләрен җыя, татар кешеләре бастыра һәм татарларга таратыла, татарлар укый. Шуның өчен моны үзебезнең китапчы галим академик Әбрар Каримуллин фикере белән дә беренче татар милли китабы дип санарга мөмкин була. Менә 1722 ел. Аннан соң ук шундук безнең халыкта матбагалар, типографияләр барлыкка килгәндә, берсе артыннан берсе туктамыйча күпләп китаплар басканнар икән дигән фикер тудырырга ярамый. 18 гасырның икенче яртысында акрынлап, мәсәлән, Мәскәүдә дәресләр басылып чыга, Мәскәү университетында укучылар өчен татар теле дәресләре, аннан соң Россия законнарын татарчага тәрҗемә итеп бастыралар. Инде чын мәгънәсендә татарда китап басу киң җәелә башлый. 1800 елда Санкт-Петербургтан Азиат китапханәсе дип аталган китапханәнең беренче станокны Казанга китерәләр һәм аны китап басу басмахана эшен башлап җибәрә Габдулгазиз Бурашев дигән поручик. Китаплар бик кыйммәт булганнар. Үзенең өендә китап тоткан кеше иң бай кешеләрнең берсе булып саналган. Үзләренең шәхси китапханәләрен халык өчен, шәһәр өчен, гомуми кулланышта булсын өчен тапшыручы шундый кешеләр дә бар. Мисал өчен Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең фондлары авторларның үзләренең шәхси китапханәләреннән тупланган. Татарстан Республикасы Милли китапханәсе 1865 елның 25 гыйнварында ачыла. Аның фондларын төбәкне өйрәнүче Иван Алексеевич Федоров җыйган, үлгәчтән китаплары малаена кала. Малая Санкт-Петербургка эшкә киткәч, әтисенең китапханәсен шәһәр китапханәсе итеп ачарга дип бүләк итеп калдыра. Шулай ук шәхси китапханәләрдә булган зур-зур галимнәрнең, университет галимнәрнең үзләренең шәхси китапханәләре булган. Казанда булай белүем буенча инде 1804 елда университет ачылгач, университет китапханәсе була. Шулай ук руханийлар семинариясенең китапханәсе була. Айрым кешеләрнең Баруди китапханәсе дип әйтәләр. Менә соңгы вакытларда бик язылды Катанов китапханәсе дип, ул сынзыр булгачтан туплап барган татар китапларын. Инде мәсәлән 19 йөзнең иң соңында атаклы бер туган Кәримиләр китап басу эшенә керешәләр. Инде 20 йөз башында, бигрәк тә 1905 елга революция дәврендә, һәм аннан соң чын мәгънәсендә татарда, бездә китапчылык чәчәк ата дип әйтергә була. Әтик бер Казанның үзендә генә дә 15ләп китап бастыру, сату, нәшриятләр, басмаханәләр эшләп килгән. Һәм Казанда гына түгел, Казан белән ярышырлык мәсәлә Оренбургта атаклы бер туган Рәмиевләрнең, аннан соң Фатих Кәриминең әтисе Гыйльман ахунда бастырып килсә, һәм гомумән 1910 елга кадәр татар китаплары Казанда гына түгел, Оренбургта, Уфада, Санкт-Петербургта, Мәскәүдә, Астраханда, Троицкида һәм башка шәһәрләрдә дөнья күргән. 1910 елга кадәр татарлар тарафыннан 39 журнал һәм 93 газета нәшр ителгән татар телендә. Башка Россия империясендә яшәгән барлык төрки халыкларының газета журналларын кушсак та монага җитми. Шул заманнарда җәмгыяте хәйрияләр каршында татар китапханәләре эшли башлый. 1906 елда Әхмәт Хади Максуди оештырган беренче татар рәсми китапханәсе Көтепханәи Исламия барлыкка килә.
1922 елның майыннан ул Мулланур Вахитов исемендәге Шәрек көтөпханәсе дип йөртелә. Китапханәләр үсешенә матбагаларның күп булуы да тәэсир итә. Еллардан башлап дингә каршы көрәш, милләтчелеккә каршы көрәш дигән кампанияләр нәтиҗәсендә бик күп галимнәр, язучылар безнең бит инде кулга алына, юк ителә һәм татар мәктәбенә, татар мәдәниятенә һөҗүм көчәгәннән көчәя бара дип әйтергә була. Һәм китапханәләргә килгәндә, менә бу вакытта бигрәк 20-30 елларда китапханә системасында да зур үзгәрешләр була. Беренчедән, элеккеге дини йортларның, дини уку йортларының китапханәләре, алар беренчедән алар ябылалар, икенчедән аларның китапларын теге республикасының фәнни китапханәсенә кушалар. Аннан соң безнең университет китапханәсе, республика фәнни китапханәсе белән кушылып, Татарстан Республикасының фәнни китапханәсе дип аталып та йөри әле бер заман, 30-40 елларда. Аннан соң гына аларны аералар. Һәм бик кызык нәрсә, теге яңа идеологиягә нәйтеп, яраклаштырып дип әйтгәндә, бик күп китапларны китапханәләрдән җыеп алып яндыралар. Хәтта менә безнең университет китапханәсендә саклана шундый ниләр, инструкцияләр, нинди китапларны укучыларга бирмәскә һәм аларны юк итәргә. Анда безнең теге күп кенә классикларның да ниләре бар, әсәрләре дә бар. Шул Гаяз Хакый, хәтта Нинең Гәлискәр Камалның да китаплары бар. Анда бик күп исеме зур. Ул әлбәттә бер китапларга гына карамаган, китапханәләргә генә, хәтта җырлар өлкәсендә дә шулай. Кайсы җырны сәхнәгә чыгарга ярый, кайсы юк. Һәм анда гаҗәпләнерсең, татар халык җырлары да шунда эләккән. Аларның нинди гаебе бар инде яңа хакимият алдында. Внимание! Говорит Москва. Сегодня в 4 часа утра без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Кыяшлы, матур күние, Сәлих абзыйыбыз инде килеп керде. Гитлер безгә сугыш башлаган. Бүтән кеше митингка җыела, митингка барыгыз дип. Сезнең нигезгә Сәйдел Гыйлем белән авылдан 3 кешегә уже повестка килгән. Шул көнне без сугышка озаттык инде. Ул вакыттагы галәмәт инде капкасы бар, басу капкасы бар. Ялан теге Актаныштан килеп кергән вакытта хәзер әнә юл аерылып китә бит, әнә шулда басу капкасы бар элек. Шунда халык җыелды инде, җырлашалар бүтән кеше. Инде шул вакытта минем апаның баласы 2 ай тулмаган иде. Шуны оппак не белән күтәреп чыкты да, нигә җизнәгә тапшы, җизнәгә бирде. Шул 2 яшь ярымлык малай белән калды апа. Бөек Ватан сугышы чорында республикабыз тыл үзәге булып тора. Казан шәһәрендә илнең бик күп эре сәнәгать предприятиеләре, завод-фабрикалар күчерелә. Биредә Мәскәүнең алдынгы вертолет җитештерү заводы, тегү фабрикасы, Чистай шәһәрендә сәгать заводы урнаша. Илнең күренекле галимнәре дә башкалада төпләнә. Мәскәүнең үзеннән дә һәм СССРның көнбатыш өлкәләреннән миндә эвакуацияләнеп бик күп кешеләр килә бит инде. Мәсәлән, Казанга. Әйтик, СССР Фәннәр академиясенең берничә гуманитар институты безгә килә. Ул университетка урнаша инде асылда. Һәм менә безнең китапханә университет студентларына түгел, шул күчеп килгән галимнәрне, студентларны аларга хезмәт күрсәтә башлый дип әйтегез, университет китапханәсендә әйтсәк. Аннан соң бит әле тагын шунысы бар, ул чакта бездә басыла торган
бик күп газет журналларда ябыла. Мәсәлән, шул Сөембикә ул чакта инде Азат Хатын тукталып тора, Яшьлинче, хәзерге Сабантуй газеталары. Әмма ләкин шул вакытта фронтта анда сугышчы татар солдатлары өчен, хәтерем ялгышмаса, 15ләп татарча газет бастыралар. Һәм китап басу өлкәсендә дә теге сугышка җайлап, теге сәясәткә, идеологиягә җайлап, мен яңа төр китаплар басылып чыга. Мәсәлән, бик күп агитацион китаплар, 1812 елга багышланган китаплар, брошюрлар, пропагандистик максатлану теләген. Кутузовка, Суворовка, шуңа башланган китаплар, хәтта хәтерем ялгышмаса 44 елда Әмәтхан Султанга башлап та татарча бездә китап бастырып тараталар. Бөек Ватан сугышы Совет китапханәләре эшчәнлеген тулысы белән үзгәртә. 1941 елда Мәгариф халык комиссариаты карары чыга. Әлеге карар нигезендә барлык китапханәчеләр сугыш вакыты кысаларында эшли башлый. Китапханәләр төп сәяси пропаганда үзәгенә әверелә. Тылдагы халыкны фронт яңалыклары белән таныштыру, хәтта аларга хәрби һөнәрләрне өйрәтүдә китапханәчегә йөкләнә. Бу чорда китапханәләрнең кимүе дә күзәтелә. 1941 елда республикада 2251 китапханә эшләсә, 1943 елга 1279 китапханә хезмәт куя. Шул ук елда Казанга Россия Фәннәр академиясе китапханәсе күчерелгәч, республикабызның китап фонды янәдән яңа китаплар белән байтыла. Шулай ук 1946 елда СССР Фәннәр академиясенең Казан филиалы китапханәсе ачыла. Сугыш беткәндә 14 яшьлек Әдибә 7нче сыйныфны тәмамлый. Укуны бетергәннән соң берәр ел авылда төрле эштә эшләп ала. Ләкин нәселдән килгән зыялылыгы, укымышлы гаиләдән булуы үсмер кызга тәэсир иткән күрәсең. Әдибә белем артыннан Казанга юл тота. Кырык алтынчы елны неге Казанга киттек. Без малайлар, кызлар җыйналышып, өч кыз, 2 малай Казанга китеп, шунда мин полиграфия мәктәбенә кердем. Олар икенче ергә керделәр. Шунда укып, аны бетердем дә, бетергәннең соңында Камил Якуб исемендәге китап фабрикасында эшләдем, корректор булып. Корректор дигән инде ул газетага да китапка киткән хаталарны төзәтә торган кеше булыр инде. Хәзерге татар китап нәшриятының Шишмә башында торган Камил Якуб исемендәге китап фабрикасы 1917 елда оеша. Аның исеме 2 тапкыр үзгәрә. 1953 елда ул Камил Якуб исемендәге бастыру комбинаты, 1973 елда Тат полиграф типографиясе белән берләшеп, Камил Якуб исемендәге полиграфия комбинаты исемнәрен ала. 30-нчы елларда Казан шәһәренең үзәгендә Бауман урамында махсус проект белән матбугат йорты төзелә. Аның артында зур менә шушы көчле, куәтле китап бастыра торган техникалар куела, газеты, журналы, китабы, нинди менә шуны басма продукцияны чыгара кирәк. Алар бөтенесе менә шушы революционер, большевик Камил Якуб исемендәге басмаханәдә эшләнә. Кызларга мәктәптә укганда нәрсә инде ул? 13 яшьлекләр инде хат килә. Мин бик кызыгам инде. Миңа бер хат та килми. Кызлар укыйлар, сөйләшәләр. Элек бит торфка җибәрү бар иде. Торфтан, апаларыннан хат килә инде шулай. Мәйтәм, миңа бер кем хат язмый. Нишләп безнең беребездә кайдадыр юк микән? Нисең бер кешедә бит дип шулай йөри идем. Шулай итеп, апа хат яздым да, ул миңа хатлар язды. Бәйрәмнәрдә открыткалар җибәрәдер, мине котлап шундай. Менә фотосы. Миңа 13 яшымда җибәргән менә бу фотосы аның. 19 яшыңа. Дус ишләре кебек үк яшьлек хыяллары белән янып йөргән кыз өчен сынаулар чоры башлана. Авылда бер артлы якыннарын җирләгән әнисе Әдибәнең туган нигезгә кайтуын үтенә. Шуннан әткәй дә үлеп китте, апам да үлде, әнкәй бер үзе генә калды. Шуннан соң кайт, мин үләм, бер үзем ятам дип әйтте дә, шуннан соң мин кайтырга булдым.
Қойты қастын шул Тілекейге клуб мүдері итеп жіберділер. Ул вақытта клуб деген бір жоғый, избас дейлер енді. Менә ул вакытларда бара иде Аргентинаның бір фильм «Возраст любви» деген. Шунда бар иде Лолита Торрес деген артистка. Менә нәк әдип апайлык. Киемнәренә хәтта шундай иренде. Чәчләрдә, битләрдә, бөтен җирдә ул бит хәзерге кебек түгел һәр вакытта да. Biz аны үзара йөртәйдек, үзара түгел бөтеннәрдә без аны йөртәйдек Лолита Торрес дип. Coimbra ciudad divina, deja que mi amor te cante, yendo... Әдип апа Казаннан кайткан вакытта Тилекәйнең бик зур, матур авыл вакыты иде. Урамнары яшел. Урамнарда машиналар юк, техника юк, иске клуб. Халык авылда күп. Халык агылып клубка йөри, матур иттереп шыштыр, көнбагашка бар өстендә бийләр рәхәтләндереп, галышларын киеп. Ул сабан туйлар җитсә, авыл гыр килеп тора шатланмат ул. Ул вакыттагы менә авылның бөтен күренеше менә гел яшел булып күз алдына калган. 1958 елның июленнән китапхана оештырыла. Берничә районда берничә китапхана оештырыла. Менә шунда Тілекейдә ул китапхананы җитәкләде. Китаплар жоқ инде, шул ул вакытта клубта булмагас, избашхана дип биртәләр. Избаш булгас, анда бер 5-6 китап бар инде. Ленин томнары, Сталин томнары, Калининның томнары, менә шундай китаплар бар. Шуннан инде күрә Үйдемдә нинди китаплар бар, авылда нинди китаплар бар, шуларны җыештырып, мин китапхананы асып җибәрдем. Оннан инде Актанышка инде бипкәллек тыраша, безгә Актаныш заявкасы буенча китаплар кайта башлады. Әдибә пателгә алган избачитальнялар Россия империясында 19-нчы гасырда ук барлыкка килгән. 1920 елларда алар бик популярлашып китә һәм мәдәни-сәяси пропаганда үзәге булып торалар. 1934 елда РСФСРның Халык мәгарифе комиссариаты тарафыннан избачитальнялар арасында смотр конкурслары оештырыла башлый. Ул чорларда һәр избачитальня каршында китапханә хезмәт күрсәтә. Агро, зоо, техник һәм башка түгәрәкләр эшләп килә. 1941 елга Советлар Союзында 48 мең избачитальня эшләсә, 1970 елга аларның гомуми саны 5700-гә генә кала. Шул заманнарда әлеге уку йортларының эш бурычлары клубларга, мәдәният йортларына һәм китапханәләргә тапшырыла. Бер 1950-60 елларда сугыштан соң яңа гына сафка басып килүче илебездә партия китапханәләре шелтәре оештырыла. Масса күләм китапханәләр шелтәре тәртипкә китерелә. Шул исәптән Татарстанда 1289 китапханә, филиал һәм китап бирү пунктлары ачыла. Бу чорда Мәдәният министрлыгы карамагында 2379 китапханә исәпләнә. Китапханәче кем ул? Фильмыбыз башында без Әдибә апаның шушы сорауга фикерен тыңлаган идек. Дөньядагы 40 мең һөнәр профессия арасында китапханәче һөнәре бик борынгылардан санала. Бер акыл иясенең бу сорауга шундый җавабы да бар. Китапханәнең иң зур байлыгы ул аның китапханәчесе. Китапханәче кызганычка каршы безнең илебездә ул үзенә күрә бер рәхмәтсез профессия дип әйтсәң дә була. Аның кеше кадерен дә белми, хәтта теге китапханәче булып эшли дигәч, бу бер каяда үзенә урын тапмаган дигән кебегрәк карыйлар. Әмма китапханәче ул бары тик зәвыклы, затлы, гыйлемле кешеләр генә эшли торган эш. Чөнки алар гыйлем янында. Шушы китапханәче гыйлем белән күршедә генә эшли, аның янында эшли. Шушы китаплар янында, шуңа күрә инде әлбәттә аның дөньяны күз аллавы да һәм инде шушы дөньяны белүе дә тирәнрәк була. Гадәттә бу һөнәрне башкаручылар хатын-кызлар була. Ул бит инде хатын-кыз нигездә бала тәрбияләүче. Юкка гына бик күп әниләр дип әйтик инде, аңлы, акыллы әниләр баласының киләчәген матур итеп күрергә теләгән әниләр баласын китапка якынайтырга, китап белән бәйләргә омтылмый.
китапханәче дә менә шушы авылдагы яшәүче бөтен балаларның әниләре шикелле китапка тартырга тырыша балаларны. Безнең укыган вакытта требованиялар, таләпләр шулай куела торган иде. Методика чтения дигән әйберләр бар иде. Китапны укучылар белән эш оештыру дигән предметлар килә торган иде. Без алардан имтиханнар бирә торган идек. Кеше белән эшләргә өйрәтү. Психолог булырга тиеш китапханәче. Психолог һәм тирән гыйлемле булырга тиеш. Бөтен сферада да, бөтен яктан да. Әйткәнемчә. Шуңа күрә китапханәче әгәр дә булмый икән, китап бит ул диңгез, безнең китап. Диңгезгә чумганнан соң да син анда балыкның кая икәнен күп эзләп йөрергә була. Әмма әгәр дә син аның урынын эзләсәң, урынын белсәң кая икәнен күрсәтүче булса, әлбәттә менә моны табырга да җиңелрәк. Һәм инде яхшы китапханәче кешенең эзләвенә карап, аңа тәкъдим итә белә китапны да. Кайсы нинди китап кирәк икәнен, я булмаса шушы кеше гыйлемгә карап, аның фәненә карап, туплап бирә ала ниндидер китапларны. Гомумән башка һөнәрләр арасында үзенең менә шушы рухи югарылыгы белән, үзенең бурычын аңлавы белән аерылып тора торган бөек һөнәр иясе дип әйтәсем килә минем китапханәчене. Ул вакытны безнең авылларда, дип авылда эшләгән кеше, авыл китапханәчесе. Аның төп эше халыкны шушы әдәбиятка тарту. Аның төп эше идеология белән шөгыльләнү. Шул вакыттагы ул бит әле китапханәче генә түгел. Ул 10 йортлыкларда эшләүче. Ул фермага газетлар алып барып кешеләр белән эшләүче тулысынча. Ул шул ук берникадәр пропагандист. Ул шул ук мәктәптә кичәләр үткәрүче. Ул халык белән төрле кичәләр үткәрүче, төрле халык белән әңгәмәләр үткәрүче һәм халыклар белән җыеп, алар белән бергәләп чыгышлар оештыручы. Ул бит ул вакыттагы китапханәче, ул авылдагы иң беренче идеолог. Шулай итеп, мин агитатор, чөнки ул вакытта сабан сүрәләре басуда, шул вакытта шул агитатор барып төнне шул сабан янына бара торган, трактор янына. Уйлап карасаң, менә ул әкияттәге сымак. Шуннан жарар мин бер-ике бардым да инде, шул 3нче барган вакытта Әнҗә бабайың малайларга тәртипле булыгыз, теге булыгыз, шундый тәрбияле икәнен күренеп тора. Мәйтәм, мине басуга озата барчы әле дидем инде. Үзем сорадым. Шуннан жарап киттек, біз басуга тегендә 4 километрлы басу инде. Шунда бардык та, шулай хәзер трактор скромность көчле бит инде, уялу дигән әйбер. Шуннан соң әйттем инде Әнҗә бабайыңа син монда кал дидем. Нигә син барма трактор янына, мәйтәм, менә җегет ияртеп килгән дип әйтерләр дидем. Ул калды басуда, эштән кайткан, арыган. Шуннан утырган җиреннән буҗыклап киткәндер инде күрәсең. Мин монда трактор янында булып, аны белән бер-ике әйләнгәнде, нигә тракторга утырып әйләндем дә, хәзер кайтырга чыктым инде, индәшәм. Әйдә киттек, минем эш бетте дип. Бу индәшмәде. Шуннан соң мин шул 4 километр җирне, мәйтәм, бу мине ташлап кайтып киткән икән, дидем дә, кайтам. Жүгерәм иде, төнне бит инде. Шуннан жарар кайттым. Икенче көнне хәзер моны килделәр бит инде китапханәгә. Niye sen diye kaçtın diye taşlap kaytıp gittin mi endəşmək diye. Meytəm, men endəşdim, sen özün endəşmədin. Şundan soň bugün de basuğa barasın mı deydi. Yok, bugün basuğa barmayımın. Yara, basuğa barmasan kvartirana kadar yine uzatıp koyayım deydi. Şundan uzatıp koya başladım yine. Bir neçə yıldan soň Әдибә апа белән Әнҗәп абый гаилә курып җибәрәләр. Сабыр холыклы, тәртипле кияү егет сөйклесен үзе салган өр-яңа агач йортка алып кайта. Тормыш ямен арттырып, яшь гаиләдә бер артлы 5 ир бала туа. Куанычлы гаилә мәшәкатьләре белән китапханәче янәдән җәмгыять эшенә кирип чыга.
Библиотекаға күндіз қашан кірме ол библиотекасында еді. Кеш білен ол клубта еді, халықлар білен ұйыштырып жүрген. Ол бик яқшы организатор, орысша айтсақ, ұйыштырушы. Мен 7 класста оқығанда комсомолға да кірдік біз. Шул жылына ауылға келділер язушылар. Шунда Махмуд Хусейннің сенің тұрда бик матур етіп шығыш жасағаны қатырды. Hem bütün halk alında dürtçülükler okudu da kitabın açıp edibe yığılsan da edime. Kara unutmağa. Hem siz edibeniz bilen baxtlı edibenin kadrini bile gidip aytıp ondan sonra çıkacağın Rafael Mustafa'nın da sizin turda bik matur fikirler aytdı. Emirhan abi yeniki bagay ulda bik matur sözler aytdı. Men indi edebiyat bana hürmet eden kişi olarak gözümden yaşlar çıkarıp men aytan bizden edebiyat patrundan indi жылы fikirler ayttılar. Dep aytıp şunday gururlanıp oturdum. Ул вакытта китапхана авылның агитация һәм пропаганда үзәге була. Тиләкәйдә узган бүтән шараларга әзерлек тә китапханада оештырыла башлый. Шулай итеп, авыл яшьләренең җыелу урынына әверелә ул. Монда кич утырганда бәйрәмнәргә сценарийлар да языла, рольләр дә бүленә. Яңа елга спектакльләр сайлау, смотр концертларга әзерләнәләр. Аннары җәяү күрше авылларга барып, шул концертларны кую. Бу һәм башка бик күп эшләрнең башында китапханәче Әдибә апа торган. Әмінә сіз смотр концертлар белән дигәндә клубларга кайткан вакытларда булды инде Актанышарда. Күрле вакыт булды инде. Аны кайсын соғып китеп, кайсын бузауны кушып киткән чакларда булды инде. Ondan benim ne buldu bitince ipteşim Enzebaviyan bir jünlü buldu, tertipli buldu. Ona bütün nersende şanırga buladır endi. Varsın da sen şunu işlersin deyip ol men gitkeş balalarga ne beretirgan endi. Nere? İşini bilip bergen endi. Әти біздің ол не конституционный суд сымай самый шундай вакыт әтеге барып жете тұрған вакыйгалар болмай тұрған еді. Әни бұл вопросларны решать та тұрған еді уже. Әти уже біздің соңғы инстанция бұл саналады. Әти аңа барып біздің жетмейдір еді. Әни бізді шул әтеге хөрмәт итеп, әбекәйләрен хөрмәт итәргә өйрәтә торган иде инде. Әти шуннан да төпле, күп яклы хезмәт чөйсән семьядан, икенче алар семьяда 3 малай үскәннәр, эш эшләп, барсы да район буенча беленгән шундай осталар, берсе тимер остасы, берсе агач остасы, барсы да кулларыннан эшкә торган кешеләр, икенче шул безгә дә күчкән, шул эшләү. Үзе бик күп сөйләми торган, төпле генә сөйли торган, вакыт белән бик әзләсә дә кызыкма, юмор сүзләрен кыстырып җибәрә торган бик күңелле кеше иде. Бик нык түземле кеше иде. Һәм аның шул бер характерлыгы бар инде. Мактанырга яратмый, нәрсә шандырмый инде, шандырган эшне җиренә җиткереп үтә инде. Намыслылык буенча инде аңа җиткән кешеләрне бик күргән юк инде. Шул артык намыслы кеше булды инде. Һәм хезмәт сөйчән. Энҗеп абый ул баш икътисадчы булып эшләде инде. Радио колхозында эшләде, аннан Маяк колхозында эшләде. Шул радио колхозында баш икътисадчы булып китте бит булаймы? Ул башта техникум бетерде, аннан институтны бетерде. Һәм гомере буе шул бер эштә эшләде инде. Башка эшкә күчмәде. Үрнәк гаилә башлыгы булды, эш аты булды. 60 еллар уртасында районда хуҗалык җитәкчеләре тырышлыгы белән культура йортлары төзелә башланды. 66 елны ачтылар Тилекей җирлегендә. Клуб ачылган вакытта бугай без 2-3 яшь булгандыр микән инде. Мен уйламай хәзер генә уйлыйм. Нишләптер самоварлар тотып утыралар дип уйлыйм. Анда духовой оркестр килеп уйнап шул нидә күп нашкан вакыт булган.
ничектер белгей чакта самурлар тотып турган көк тыйылды ул я. Біз яшәгән дәуір битендә Советлар Союзы вакытта партия заманы партияның рупоры китапханәләр, идеологияның үзәге булып тора торганнар иде. Һәм шуңа күрә дә таләпләрдә бик югары иде китапханәчеләргә карата. Һәм менә куела иде шундый таләпләр китапны мөмкин кадәр кешенең эш урынына якынайту. Кайда якынайтасың эш урынына? Авылда бит инде терлекче һәм механизатор. Механизаторлар йортына күчмә китапхана оештыру, терлекчелек фирмаларында кызыл почмаклар бар иде, анда күчмә китапхана оештыру. Хәтта әле язгы чәчү вакытларында, көзге урак вакытларында Ипат авылы дигән әйбер чыкты. Ипатова методы инде ул. Вагоннар куеп, механизаторлар авылга кайтмыйча шунда тора торганнар иде. Анда да без китапларны илтеп, аларны китап укытырга инде торган идек инде. Тилекейдә китап белән хыяллану башланды. Менә шулай дип әйтәм инде. Китап шире. Кем күпме китап укый. Һәр көнне мәктәпкә килгәннән соң балалар арасында шундай сөйлән. Кем күпме китап укыган? Укымаган бер семьяда юк иде. Бүтән семьяда китапханәгә тартылган иде. Үзе киләлмәгән кешеләргә китапханәне үзем дә, оннан шул теге активлар да китапханәгә китапханәдән китап алып илтеп биреп алып кайта торганнар иде. Библиотекада без гел төшәдер, китаплар киләдер. Безгә әйтәдер, кайсы китаплар кайсы битләренә печать куярга, без яратадыр инде, шутлап печать куядыр инде. Аса без ярдәм кебек. Һәр вакыттан да кеше белән аралаша, кеше килә, кешегә китапларны инде, китапларны күрсәтәдер. Әлеге дә баягы Совет хакимияте заманында булган зур бер уңышларның әһәмиятле, өстенлекле якларының берсе дип әйтәсем килә. Бүтін халықта аңлы, білімлі булсын өчен дигән мақсат белән менә шу китапны, китапханәләрне бүтін халыкка мөмкин кадәр күбрәк кешегә ачыграк файдалану мөмкинлеген бирә торган система ясала. Һәрбер торак пунктта кешеләр яшәтергән, һәрбер авылда диярлек шушы китапханәләр оешып, бу әлбәттә шушы китапхана дигән институтның үсешендәге, минем уемча, бик зур әйберләрнең берсе. Аларда реформалар, үзгәртеп корулар бик күп булган. Аларны, мәсәлән, безнең республикада районнар бар бит инде. Районнардагы китапханәләрнең бөтенесен бер система, бер китапханәләр челтәре итеп, аның үзәгенә райондагы үзәк китапханәне кую дигән әйбер. Менә инде безнең 1970 елларда китапханәләрне үзәкләштерү дигән бер реформа үзгәртеп кору барлыкка килде. Аның өстенлекле яклары, аның әһәмиятле яклары, файдалы яклары бик күп булды үзәкләштерүнең. 1970-1980 еллар тарихка торгынлык дәвре булып кирип калса да, әлеге чорда илдә мәдәният, сәнәгать, төзү-төзекләндерү өлкәләре үсеш кичерә. Әйтик, ЦК КПСС һәм Советлар Союзы Министрлар Советы карары белән 1970 ел башында төзелеп килүче Яр-Чаллы шәһәрендә КАМАЗ автомобильләр заводы комплексы төзелә башлый. Һәм беренче КАМАЗ автомобиле 1976 елда конвейердан чыга. Шулай ук илнең 8 шәһәрендә метро ачыла, зур масштабта яңа торак йортлар, юллар төзелә. Үзгәрешләр илнең мәгариф өлкәсендә читләтеп узмый. 1978 елда башлангыч сыйныф укучылары бушлай уку әсбаплары, дәреслекләр белән тәэмин ителә. Бу чорда Советлар Союзы югары белемле хезмәткәрләрнең саны буенча дөнья беренчелегенә чыга. Шул сәбәпле китапханәләр системасында да үсеш чоры күзәтелә. Әгәр 1951 елда республикада 416 китапхана эшләсә, 1980 елга аларның саны 1745-кә җитә. Китап укучылар саны да бу чорда 100 мең укучыга арта, ә республиканың китап фонды 5,5 миллион данә китап тәшкил итә. Шулай итеп эшләп, шул нигә кадәр инде пенсия яшенә кадәр яшәдем инде, шул эшләдем. 86 елда гына эштән туктадым.
Ondan işten tuktağısında var, o ideyatmadım indi, barıbır bütün leylerini cemaat işlerinde barıbır alıp baradır. Emidi cemaat işlerinden bana topşıratırganları. Yigirminchi yıllara kadar kitapxona degan so'z bo'lmagan. Kutubxona deganda. Lekin u bir keng va широкий termin. Bu yoqdan qaraganda. Kutubxona u kitobni bosa turgan basmaxonada kirgan mumkin onda. Nashriyatda, kitob sotuv uyushmasida, butunisida. Hammalar ishsida ayrim-ayrimda bo'lgan mumkinlar. Kitobxona termini bizda tatarda u neologizm. Endi tilibizga yangi so'z bo'larak kelib kirgan kitobxona so'zi aslida narsani anglatасың? Kitapxana deganda eng birinchi shiratda biz ko'zda tutamiz kitoblar to'planmasi degan aybirni. Uyda shaxsiy kitobxona bo'ladimi ol yoki ul jamoat foydalanuvunda xalq foydalansin uchun deb uyushtirilgan kitoblar to'planmasi bo'ladimi? Mana bu kitoblar to'planmasin kitobxona deb atab yurdilar. Shaxsiy kitobxona, publichniy, ya'ni jamoat kitobxonasi deb aytib bor. Ikkinchi ma'nosi ul mana shusha kitaplar toplanmasın saqlay turgan, kitaplar toplanmasın faydalanуга bira turgan uyushma, учреждение degan ma'noni bildiradi. Üçüncü ma'nosi endi kitapxona deb сөйләшкәндә biz naq mana shu uyushma o'rnashgan binani da ko'zda tutamiz. Kitapxanalar ассоциацияләре һәм оешмаларының халыкара федерациясе мәгълүматлары буенча бүген дөньяда 570 меңгә якын китапхана эшләп килә. Иң күп китапханәле континентлар Европа белән Төньяк Америка булса, иң аз китапханәле ил Африка. Анда нибары 1000 китапхана бар. Тарихта шәхси китапханалар туплаган китап патшалары турында да кызыклы мәгълүматлар шактый. Шуларның берсе Персияның бөек вәзире Абдулкасым Исмаил 10-нчы гасырда ук үз шәхси китапханасын булдыра. Иң гаҗәпләндергәне вәзирнең 117 мең китабы 400 düyəгә тупланып, һәр чак үзе белән йөргән. Китапхананы ташучы düyәләр китапларның алфавит тәртибендә урнашуларына карап, алфавит буенча тезелеп барганнар. Бик зур китапханаларны без беләбез, мәсәлән, элеккеге вакытта Багдадта. Монголлар Багдадны яулап алганнан соң, аннан алып чыккан китаплар белән Ефрат елгасы аркылы күпер ясыйлар. Шуның кадәр китап күп була. Шуннан соң сакланып калган китапларны күчерәләр Мисырга, Александрияга. Хәзер анда шулай ук ислам дөньясында бик зур китапхана. Әле ул бөтен теге ислам дөньясында гына түгел, бөтен инде җир йөзенә билгеле китапхана булып санала. Әле яңа Мәскәүгә барып туры килде. Мәскәү буенча экскурсияда, сәяхәттә барырга туры килде. Шунда сәяхәт безнең экскурсовод әйтә. Менә бу җирдә Иван Грозныйның дие бик зур китапханасы булган ди, сакланган. Карасак, без Иван Грозный турында фикерләр төрле халыкта. Ләкин бит менә уйланырга мәҗбүр итә, Иван Грозный ни өчен шул кадәр китапхана туплаган? Бит китапсыз халыкка бит китапка якын айтып, китапны җыеп, китаптан укытып та бит инде юкка гына китапхана тупламаган бит ул. Һәм кемнегенә менә Петр I-не алсак та, кемнеңне тарихка менә игътибар итсәк, алар китап җыйганнар. Әле социализм шурында шундый әйбер бар иде. Модада ел китап җыю. Китапны җиткерәлмиләр, ул чыгадыр 80 мең, 800 1 миллион тираж белән китаплар чыгадыр. Аны җиткерәлмиләр, тиражларны яздырып алу бар иде. Мәсәлән, минем үзем дә студент булып кайтканда, студенттан Казаннан кайтканда 5-6 студент бит инде ул. Соңгы акчасына китап алышые, аны укышые һәм капчыклап калса 5 капчык китап җыелган хәтердә. Менә мин балачактан хәтерлим. Гади авыл нейендә, кибетендә. Хәт бер шүрлек булса да, шунда кием салым арасында яисә балталар ниләр сата торган җирдә дә китап шүрлеге бар иде. Китап шүрлеге бар иде. Китап саталар иде. Хәзер уйлап карагыз, юк бит. Бер татар китапханасы калды заман, татар китап кибете калды заманында Казанда. Хәзердә әллә нигә күпкә артмады дип әйтегез. Элеккеге менә шук Совет хакимияте дәврендә булган хөрмәт, ихтирам, кадер китапка карата бүгенге көндә ул күпкә кимеде.
югалды дип әйтәсем килми, югалмады, әмма бик күпкә кимеде. Бер 1990 еллар илебезне төрле яклап сынаган чор. Кавказда сугыш, илдә акчасызлык, шикле реформалар, билгесезлек чоры. Шуңа өстәп 1991 ел ахырында тулысы белән Советлар Союзы таркала. Халык ач булса да милләт дип балаларын татар гимназияләренә бирергә ашыга. Ләкин 90 еллардагы милли күтәрелеш тә озакка бармый. Илдәге кризис чоры әдәбият, сәнгать, мәдәният шул исәптән китапханәчеләр эшчәнлегенә дә тискәре йогынты ясый. Uzun süre turan gazetede kıskarak kana bir söz etmeyince tağın gelişmez. Ağır zamana desek de kimge ağırdır, kimge jingildir. Hani bir de ko'tarib qaramagan, qaysi endi finans yagından yetishmagan bo'lib, tegidir budir bo'larga mumkin. Bu vaqtda narsa bular barsa da salomatlik kerak. Narsa aytsangda yashaysa kerak. Murtali 80 yoshliklarda shu aytib o'tiramiz. Әдибә апа белән Әнҗә апаның 5 уллары да башлы күзле булып үз гаиләләрен корып җибәрә. Берсеннән берсе тәвфиклы, шук шаян оныкларының елмаюларына Әнҗә апа бигрәк тә сөенеп туя алмый. Ләкин шатлык үзе генә йөрми икән ул. Данияр белән иш алдында сөйләшеп торган вакытта әти чык бабкайның хәле китте диде дә күтәреп алып керде. Газинур сразу күршедә бераз та кайткан инде, Казанныкы терапевт ише. Ул килде, шулай итеп инде эләштер, бераз барые. Барыбер актан кап төшеп киттек. Скорый килде. Шунда сразу реанимацияга салдылар да. Шунда bir 2 сәгать тордым икән, юк микән, ойрат чыкты. Китте, Әнҗә китте демәйтем, нәрсә китте? Әнҗә бабай китте. 300-гә барып җитте дә, теге кан басым 300-гә күтәрелгән дә, бу китеп тә барган инде. Иртәрәк китте инде, һәр кемгә үз вакытыдыр инде. Ходай Тәгалә күпме биргән. Иң якын кешесен югалтуны күтәрергә Әдибә апага мулла әбисеннән үк буыннан буынга күчеп килгән кыйбласы, ислам дине ярдәм иткәндер. Кичкенәдән Коръән сүрәләрен ишетеп үскән хатын-кыз төп таянышны, күңел тынычлыгын, иман ныклыгын тулысы белән дин юлына, намазга баскыч таба. Каядыр бер җиргә санаториягә бардым, ул чагында дин бардым да, кайда инде Бәкергә. Шул самлыйда şeynikni koyarga izleymin. Kakras tumbuşka астында bir ne var, kitap var. Karasam bu namaz kitabı. Oy Allah kayın dedim, bana aldım da ben alıp koydum. Şeyini koyup anın kırıları kiyip etken namaz kitabının. Ben bana bir eplep kine, evet kine edip aldım da şunda okup, şunda elikten bilgenler iske düştü, tertipke salıp, şundan indi namaz okurga öğrenip kayttım. Туксанынчы елларның тотрыксыз булуына карамастан, китапханәләр системасы үз куәтен саклап калырга тырыша. Бу чорда китапханәләр халыкка бердән-бер бушлай белем һәм мәгълүмат бирә торган бердәм институтка әйләнә. Әмма Советлар Союзы һәм башка күпчелек көнбатыш илләр белән чагыштырганда, китапханәләрнең җәмгыятькә булган йогынтысын дәүләт әле һаман да тиешле дәрәҗәдә бәяләп бетерми. Biz җәмәгать оешмалары дип сөйләшәбез бит инде. Кемнеңдер тырышлыгы белән генә бу юнәлешне алга җибәреп булмый. Мисал өчен, менә безнең милли китапханә Казанның. Милли китапханә бүген нинди бинада ул? Әйе, ул бүген көндә бик матур, ул электән калган, бүләк ителгән бинада, шул кадәр матур, ләкин аңа ремонт, ләкин анда булган китаплар безне сыя торган түгел. Нигә безгә менә үзебезнең дөнья күлгән дан казанырлык, шундый матур итеп bir билгеле bir урынга китапхана төземәскә. Һәм ул
әгәр дә аның сыйфатлы шундый китапханә булса, анда бөтен шундый сыйфатлы яшьләр омтылышлы җиһаз белән җиһазланса, бүгенге көндә шул ук елда ук, шул ук вакытта ук китапларга да хөрмәт артачак. Китапханәләргә дә, китапханәчеләргә дә дөнья күләм алдынгы китапханәләр булырга тиеш һәр илнең. Яни 5 малай анасы булып, инде чынлапта герой ана булып чыгам, беренче геройлык дип уйлыйм инде. Икенче аның геройлыгы бу 5 баланы табып кына түгел, бергәләп әти белән алар үстереп, аякка бастырдылар, кеше иттеләр. Өченчедән 5 балага да югары белем бирделәр. Барыбыз да югары белемле. Һәм инде бишебез дә семьялы булып, үзебезнең семьяларда матур итеп, әти-әни күрсәткәнчә бергә тормыш итәбез. Ул иң беренче кулдан җитәкләп китапханәгә алып барды. Китапханәдә безне китап сайларга, аны укырга, 10 көннән соң Әдип апага отчет бирергә, эштәлеген сөйләргә. Бит бу балачакта менә шушындай кеше белән аралашу, аның тәэсире кешенең формалашуына миңа калса байтак тәэсир иткәндер. Укырга кергәндә дә мин уйлыйм аны бик ярдәм итте дип. Иптәш кызым минем бөтенләй журналист булып, тарихчы булып китте. Мин инде агрономическийга киттем. Аңа да бик Әдип апаның өлеше зур. Ул эш кешесе гомер бина. Менә хәзер бит 85 яшь, аның бер секундта вакыты юк хәзердә. Менә авылда яшәп, гомерен менә шундый китапханә эшенә багышлап, өендә 5 малай үстереп, тормыш иптәше белән аларны зур тормыш юлына озатып, барсында югары белемле итеп, әхлаклы, тауфиклы, тәрбияле итеп бүгенге хатын-кыз һәм үзенең эше белән бергә параллель алып барып, шул вакытта тормышында 12шәр җәмәгать эше белән кушып алып барып, шушы дәрәҗәдә бүгенге көндә 85 яшькә җитеп, авылның, районның ак әбие дәрәҗәсенә ирешкән икән, бу безнең хатын-кызның эталоны дип атала. Татар китабының язмышын халыкныкыннан берничек тә аерып булмый. Элек-электән шулай күзаллана. Халык үзенең кадерле китабын, китап халыкны саклап калган. Бу мирасыбызны саклау үзебездән тора. Кешеләр китап укудан туктаганда, уйлаудан да туктыйлар дигән бер акыл иясе. Китапханәче дигән һөнәр, китапханә дигән институт һәм китап дигән мөгъҗиза бер кайчанда юкка чыкмаска тиеш, юкка чыкмасын дигән теләк.